Халыкка дәрсе гыйбрәттер театр, күңелдә йоклаган дәртне уятыр. Театр яктылыкка, нурга илтә, кире юлга җибәрми, уңга илтә. Театр көлдерәдер, уйнатадыр, тагы үткән гомерне уйлатадыр. Күрерсең анда үз хәлең, көләрсең көләрлек булса, булмаса еларсың. Күрерсең тормышың нинди, җитешме? Җитеш булмаса, кай җире җитешми? Төзәтерсең шуны, тәкмил итәрсең, шулай шактый белем тәхсил итәрсең. Үсәр яхшылыгың син яхшы булсаң, җанлы канлы итәр ул яхшы булсаң. Тигез күрә бөтен җанны театр, кирәк кол бул, кирәксә император. Мөкаддәс ул, биек ул, гализат ул, тәмам хөр ул вә киң ул, азат ул. Вә ул дарыл гылым, дәрил әдәптер, холыкларны төзәтмәккә сәбәптер. Вәләкин шарты бар, яхшы төзелсә, әгәр химмәт агачыннан өзелсә, ул алма, мөддәте тулганда пешкәч, кызаргач һәм матур булгач җитешкәч.